Хөрмәтле милләттәшләребез, бу минутларда Бөтендөнья татар конгрессының менә бу актлар залында, ишек артында Россиянең 27 төбәгеннән, чит илнең 6 иленнән, дәүләтеннән килгән кызларыбыз. Алар Халыкара Татар кызы 2021 конкурсының ярымфиналында катнашалар. Һәм бу минутларда кызларыбыз шушы ярымфиналның Ачылыш тантанасында без сезне алар белән танышырга чакырабыз. Сезне барыгызны да Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Шәйхразиева Субхатулгаяз улы исеменнән сәламлим. Ул шалтыратты, сәламләрне җиткерергә кушты. Һәм менә биредә Бөтендөнья татар конгрессында мин башкарма комитетның рәисе буларак сезне шулай ук сәламлим. Данис абый Шакиров булам. Минем белән янәшәдә менә Гүзәлия Шамилевна, Бөтендөнья татар конгрессы каршында аерым дирекция төзелде. Аның шулай ук җитәкчесе сез таныш. Биредә шулай ук Ринат Зиннурович Закиров безнең белән озак еллар дәвамында Дөнья татар конгрессының рәисе булган, хәзер дә биредә безнең фәнни-методик үзәкнең җитәкчесе буларак та. Мин ни өчен Ринат Зиннуровичка үзем дә тәкъдим иттем, әйдәгез әле без татар кызларын сәламлик. Чөнки вакытында шушы проектны башлаган вакытта миңа Ринат Зиннурович әйткән иде, күреп торырсың, Татар кызы халыкара проекты Сабантуйлар дәрәҗәсенә җитәчәк дип. Әлбәттә, ул вакытта менә шушы саллы итеп әйтелгән сүзләр тулы бер хәрәкәткә әйләндерде татар кызын. Һәм менә биредә бүген 2021 нче елда илебезнең 27 төбәгеннән һәм алты чит илдән килүегез, менә кызларның биредә булулары, әлбәттә, менә бу аерым мәсьәләгә чара буларак түгел, ә аерым бер проектка карау буларак ның нәтиҗәсе. 2013 нче елда, мин инде кечкенә генә ракурсны әйтеп узам, 2013 нче елда Чиләбе җирлегендә, Чиләбе өлкәсендә Лена Рафиковна Колесникова беренче тапкыр менә уздырылып килгән шушы төбәгендә, өлкәдәге Татар кызы, әлбәттә, ул да шулай ук зур масштабларда Трактор спорт сарайларында оештырып килде ул чараны. Без аны менә үзебезнең канатка алып, үзебезнең проект буларак, җәелдереп, киң колач белән төбәкара дәрәҗәсенә күтәрдек һәм 2013 нче елдан халыкара дәрәҗәсенә. Бүген безнең, сезнең ярымфинал башлана. Алла бирсә, әгәр дә безгә пандемия шартлары һәм вәзгыяте рөхсәт иткән вакытта, Үзбәкстан җирлеге шул мәсьәләгә карата Без октябрьнең сигезе, тугызы, алай булса, халыкара бәйгене Үзбәкстанда, безнең җиңүче кызыбыз узган елны Үзбәкстаннан иде, Камилә. Ул җирлектә уздырабыз, Үзбәкстанда уздырачакбыз. Ә бүген инде менә шушы 25-еннән 31-енә хәтле, менә әлеге алты көн дәвамында сез ярымфиналда катнашачаксыз. Мин Айгөл Котдусова. Әлеге бәйгедә мин Татарстанны тәкъдим итәм. Тумышым белән Саба районыннан. Әлеге бәйгегә мин үзем теләп килдем. Ни өчен дигәндә, бу бәйгедә мин үз-үземне сынап карау булдым һәм инде татар мохите белән, татарлыгыбызның гореф-гадәтләре белән, үзебезнең татар тарихы белән күбрәк танышуым минем иң төп теләгем. Минем исемем була Әлфия Фагаманова, мин Башкортстаннан. Башкортстанның Балтач районы Тутагач авылыннан булам тумышым белән. Мине Башкортстанның Бөтендөнья татар конгрессының вәкиллеге җибәрде. Бу бәйгедә мин үземә яңа дуслар табасым килә, шулай ук иң мөхиме инде менә үзебезнең татар татарларыбызның гореф-гадәтләрен саклап калу, татар телен ныгыту, татар телен киләчәк буынга җиткерү өчен үземә ниндидер яңалык эзлим, үземә ниндидер яңа ачышлар эзлим. Хәерле көннәр! Төркиянең Йөзек кош Йозак ташы булган Анталиянең сезгә кайнар сәламнәр. Мин Гайнетдинова Аделина, миңа 19 яшь. Безнең татар диаспорасы бар, шуңа күрә татар кызы өйрәндем, катнашу өйрәндем. Мин Анталия Билим университетында укыйм, чит телләрендә өйрәнмәк яратам вә һәм Шу катнашу өчен килдем. Татар теле теле яхшы өйрәнәк өйрәнергә телим. Минем исемем Альбина, мин Әстерхан шәһәреннән, ләкин мин инде авыл баласы. Миңа 22 яшь. Мин яшь булсам да, миндә зур максатларым бар. Мин бу бәйгегә юкка гына килмәдем. Минем шундый зур хыялым бар, ул беренчедә үземнең туган телем, туган җиремдә, аннары инде Әстерхан шәһәрендә татар теле балаларга татар теле буенча үзәге ачачакмын. Хәерле көн, исәнмесез! Мин сезгә ерак Алман иленнән килдем. Исемем Минһаҗева Назлыгөл була. Миңа 25 яшь. Алманиядә безнең бик зур актив диаспорабыз бар. Шуңа күрә менә мин аларны бүген бүгенге көндә тәкъдим итәм. Алман илендә мин ЮНЕСКО өлкәсендә, дөньяви мирас өлкәсендәге яшь эксперт булам. Шуңа күрә минем бу монда булу, булу миңа икеләтә кызыклы, икеләтә кирәк, чөнки мин үзебезнең Дөньяви мирасыбызны, үзебезнең культурабызны дөнья аренасында танытырга телимен. Selâm aleyküm, menim adım Uriye, vatanım Qırım, amma men Novorossiysk, Sucuq Qale şeerini taqdim etem. Men çeşit türlü içtimaiy ve urf-adetlerni saqlamaq içün, bütün dünyağa tanıtmaq içün Elimden kelgeni yapmaq isteyim ve şiirni şiirlerni yazam, kendi qırımtatar tilinde şiirlerni yazam ve Qırımda Açıq yürekler teşkilâtınıñ, yardımcı teşkilâtınıñ göñülli olam, yardımcı olam, fuqarelerge, muhtaclarğa yardım etem. Çoq sağ oluñız. İsimim Husnulina Leyla. Мин Удмуртия Республикасыннан, Ижау шәһәреннән. Ижау дәүләт медицина академиясендә укыйм. Больницада кызыл зонада медсестра булып эшлим. Иман татар яшьләре белән бергәләп төрле чаралар оештыруга кул салам. Шулай ук Ижауда бушлай татар теле укытам теләүчеләргә. Минем исемем Мансурова Камилә, миңа 19 яшь. Бик матур Казахстан ягында урнашкан Нур-Солтан шәһәрендә яшимен. Оренбург шәһәрендә медицина университеты студенты. Буш вакытымда кикбоксинг белән шөгыльләнәм. Зөлфирә Гончар исемдеге модель мәктәбен тәмамладым. Конкурста катнашып, яулаган җиңүләрем күп булыр дип ышанып калам. Минем исемем Абдуллина Динә, мин Мәскәү шәһәре исеменнән чыгыш ясыйм. Үзем биология, экология белгечлегенә укыйм, Мәскәү дәүләт университетында татар теле дәресләре алып барам. Әлеге бәйгегә мине Мәскәү татарлар автономиясе җибәрде. Исәнмесез, минем исемем Диана, мин Кыргызстан өлкәсендә килдем. Мин чит телләр факультетында укыдым, ләкин мин музыка училищесында скрипка буенча укыдым. Беренче чиратта Казан иң матур шәһәр. Икенчедән, Казанда ата-бабалардан минеке аура бар. Исәнмесез, минем исемем Янбикова Алинә, миңа 20 яшь, килдем республикадан Мордовия, мине җибәрде конкурс Татар кызы Мордовия. Минем исемем Алсу Идрисова, мин килдем Себердән, Томск өлкәсеннән, авылдан Яңа Исламбул. Мин, миңа 26 яшь, мин укыйм Казан дәүләт консерваториясендә, бишенче курс. Мин Чувашстан Республикасы Комсомол районы Тукай авылыннан килдем. Укыйм Казанда, Казан федераль университетында төрки халыклар тарихын өйрәнәм. Шулай ук фото һәм видео төшерү белән шөгыльләнәм. Конкурска килүемнең төп максаты, татар телемне тагын да камилләштерү һәм үзем өчен яңа дуслар табу. Мин Марий Эл Республикасыннан, күрше генә республика, ерак түгел аралар. Исемем Газизова Руфинә була. Мин Мари дәүләт университетының юридик факультетында дүртенче курста инде белем алам. Бу конкурска мине республикабызның автономия татарлары җибәрде. Бу конкурска мин үземнең татар телемне тагын да камилләштерергә, тарихны тагын да күбрәк өйрәнергә һәм яңа очрашулар, яңа танышулар артыннан килдем. Бездә Лондонда татар татарча җәмгыятемез бар, алар миңа алар мине җибәрде. Бу бу бәйгедә Оренбург өлкәсен тәкъдим итәм. Тумышым белән белән Оренбур шәһәреннән. Татар кызы бәйгесенә үз телемне, халкымны, мәдәниятне, тарихны, тарих турында белемемне киңәйтү өчен килдем. Минем исемем Альбина Медведева, мин Пенза өлкәсеннән. Мин Пенза дәүләт университетының студенткасы һәм Пенза өлкәсенең милли мәдәни мөхтәриятнең активисткасы. Исемем Зиннәтуллина Гөлнур һәм бу бәйгесендә мин Төмән өлкәсене тәкъдим итәм. Мине безнең Төмән өлкәсендә бар Бөтендөнья татар конгрессының представительство, аның рәисе Ринат Хәмзә улы Насыров һәм ул мине бу конкурска җибәрде. Татар чәкчәк организациясе бар Пермь өлкәсендә, аның оештыручысы Рөстәм Галимов җибәрде. Һәм инде үземнең дә зур теләгем бар иде. Шушы менә Татар кызы бәйгесендә мин нәрсә көтәм? Беренчедән, инде илһамланып, менә татар телен шомартырга, камилләштерергә, минем белән кешеләр сөйләшкәндә дә сокланып карап торырлык булсын дип өйрәнергә килдем. Һәм менә шушы татар һавасына шәбрәк басым ясарга, гореф-гадәтләрен тирәнрәк өйрәнергә килдем. Яңа танышулар, менә конгресс хезмәткәрләрен күрергә, аларны тыңлап карарга минем бик шәп зур хыялым бар иде. Катнашучы өлкәләр, төбәкләр, илләр инде елдан-ел күбәя бара, арта бара. Күреп торабыз, бик гүзәл туташлар, бик әзерләнеп килгәнсез. Киемнәрегез дә бик матур, үзегез дә бик матур. Сайлап алырга монда урын бар, җитәрлек. Бер генә теләк, тел мәсьәләсенә карата игътибарны арттырырга кирәк. Бу моны сез үзегез дә сизеп торасыз. Татар теле ул дөньядагы бик аз сандагы телләр, 14 тел дә дөньяның өчтән ике халкы сөйләшә. Аны галимнәр исәпләп чыгарган. Өчтән икесе шушы 14 телдә сөйләшә дөньяның. Шулар арасында татар теле бар. Шуңа күрә дә телебезгә игътибар, әгәр дә сез киләчәктә милләтебез яшәсен дигән фикер белән яшисез икән, шунардан башларга кирәк. Татар теленнән башларга кирәк. Телебезне балаларга, оныкларга өйрәтү һәм гомумән аралашу теле ясау. Безнең үз даирәбез бар, милләтнең үз үз даирәсен булдырырлык милләт без. Биредә татар теле әдәбияты укытучылары гына түгел. Һәм гомумән татар теле әдәбиятын бер кем укытмады ахрысы монда, әйе бит. Юристлар, медицина өлкәсендә, төрле икътисадта, хокукта, игътибар иттегезме, кем кайларда, нинди белгечлекләрдә укыйлар? Ул шулай ук зур күрсәткеч, безнең мәгърифәтче татар хатын-кызларының дәвамчылары сез.